Яңа ел күрке үзәк чыршы быел да Мөслим йөрәге скверында урнашачак. Бу көннәрдә чыршы урнаштыру буенча эш бара. Гадәттәгечә яңа ел шәһәрчегедә төзелә. Төзекләндерү һәм яшьләндерү унитар предприятиесе эшчеләре чыршы тирәсендә буздан стеналар өя. Шундый ук эшне Мөслим мелиорациясе егетләре дә башкара. Сәхнә өлешен Мост җәмгыяте егетләре ясый. Мөслим хуҗалыгара төзелеш оешмасы җәмгыяте балаларга тау ясау һәм аның тирәсенә боз стена ию белән шөгыльләнә. Biz yıl sayın şoşlayındı. Яңа ел алдыннан biz кисәбез, ак буеннан алып кайтабыз. Bir көне киссәк, икенче көне шошлай стена төзибез. Менә монда да хәзер аркы төзәргә куштылар. Шул аркы төзибез хәзер менә. Ел сайын катнашабыз. Тырышабыз, мотор булсын дип. Стеналар өчен бузны ак буеннан кисеп алып кайталар. Стена ию өчен көн салкынрак булса әйбәт ди эшчеләр. Эшне тизрәк төгәлләү өчен егетләр иртәдән караңгы төшкәнчегә кадәр эшли. Чыршыдагы утларны Мөслим утлары җәмгыяте урнаштыра. Үзәк чыршы утлары 23 декабрь көнне кабыныр дип көтелә. Абыларга ясаган bütün мизгилләргә таулар ясадылар. Безгә шуны чыршылар куйдылар. Bütün җирне бизәделәр матур итеп. Рәхмәт итәс килә аларга. Бик зур рәхмәт абыларга. Алар безгә таулар ясыйлар. Bütün авылга чыршылар куйдылар. Bütün җирне бизәделәр. Нык матур булды. Всех поздравляю с Новым годом. Ждем с нетерпением открытия елки. Придем сюда всей семьей, будем гулять. Может и горки будут. Ну посмотрим, ждем чего-нибудь необычного. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре бу көннәрдә яңа ел тамашасын әзерли. Быелгы тамаша үзенчәлекле булачак диләр мәдәният хезмәткәрләре. Без яңа елга әзерлек эшләрен башладык. Балалар өчен бу елны Тылсымлы кор җимешләр дип аталган әкият тамаша күрсәтәчәкбез. Инде 31 декабрь көнне барлык райондашларыбызны яңа ел бизәге дип исемләнгән шоу программага көтеп калабыз. Инде 70нче еллар стилендә ретро биюләр дә, шулай ук инде яшьләрне кызыктыра торган дәртле җырлар, уеннар, булар барысы да район тамашачысының күңеленә хуш килер дип ышанып калабыз. Яңа ел тамашасы гадәттәгечә 31 декабрь көнне тәкъдим ителә. Шул ук вакытта үзәк чыршы тирәсендә дә бәйрәм чаралары оештырыла. Нурия Низамова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.